Гаилә корып тормыш итү Пәйгамбәрнең сөннәте. Матур имин гаиләң булу Раббыбызның нигъмәте. Һәр гаиләгә Аллаһ Раббым бәхет, куанычлар бирсен. Бер-береңә шатлык булып яшәүләрне насыйп итсен. Бисмиллаһ, әлхәмдүлиллаһ, Вәссалату вәссәламу аля Расулилләһ. Әссәламү галәйкүм, газиз дин кардәшләрем. Гаилә дәресләребезне дәвам итәбез һәм бүген, Аллаһ теләсә, гаиләдә килеп туган низагларга тукталырбыз һәм шуларны хәл итү юлларын өйрәнеп китәрбез. Гаилә дигәч, гадәттә кешеләр бер-берсенә карата мәхәббәт, ярату хисләрен күз алларына китерәләр. Әмма ләкин яши башлагач, бер-береңне ярату гына түгел, еш кына бер-береңә сабыр итәргә дә, түзәргә дә туры килә икән. Ир белән хатын бер-берсен ничек кенә яратмасыннар, ике йөрәк, ике холык кушылгач, әлбәттә, үзара каршылыклар тумый тормый. Һәм шайтан да дошман ерак йөрми, чөнки хәләл булган, нигезендә нык утырган гаиләләрне ул күрә алмый. Андый гаиләләрдә изге мохит урнаша, тәрбияле балалар үсә, шуңа күрә шайтан шул хәләл гаилә нигезен какшату өчен әллә нинди, әллә нинди мәкерлекләргә бара. Гаиләдә килеп чыккан низагларны хәл итү өчен динебез нинди киңәшләр бирә? Бу киңәшләргә кергәнче, минем бер бик мөһим ноктага тукталып китәсем килә. Гаиләдә ир белән хатын арасында нинди генә каршылыклар, нинди генә аңлашылмаучанлыклар килеп чыкмасын, аларны ир белән хатын үзара өй эчендә ике арада хәл итәргә тырышырга тиеш. Чүпне өйдән тышка чыгару ул бер-береңнең дәрәҗәсенә тап төшерү булырга мөмкин һәм мөселманның дәрәҗәсе икенче мөселман өчен харам булып тора. Сөекле пәйгамбәребез, Кыямәт көнендә Аллаһ каршында иң яман хәлдә булачак кеше, хатынына үз серләрен ачып, хатыны аңа ачылып, соңыннан хатынының серләрен башкаларга таратып йөрүче ир, диде. Дөнья йорты сынаудан, адәм баласы хатадан имин булмас. Аллаһ Тәгалә безгә бу тормышны сынау өчен бирде һәм, әлбәттә, дөнья йорты имтихансыз, мәшәкатьсез булмас. Шушы сынауларны үтеп, кеше Раббысының ризалыгына ирешә һәм үзенең ахирәттәге мәңгелек йортына, ватанына, җәннәткә кайта. Җәннәттә исә аңа һичбер борчу һәм мәшәкать булмас. Әмма аңа кадәр ул тәкъдирендә язылган авырлыкларны үтәргә тиеш. Тәкъдирендә язылганны күрми, берәү дә гүргә керми, дигәннәр. Сынау йортында кешеләр дә кимчелексез булмый. Әнәс ибн Мәлик тапшырган хәдистә сөекле пәйгамбәребез әйтте, Күллү бәни Адәмә хатта, вә хәйрул хаттаин әт-тәввабун, Адәм балаларының барысы да хаталы. Барысы да хаталы. Ул, бәлки, изге кеше булып күренеп йөридер, бәлки, кеше үзен фәрештә валчыгыдай чиста һәм пакь дип уйлыйдыр, ләкин сөекле пәйгамбәребез әйтте, Адәм балаларының барысы да хаталы һәм шуларның иң яхшылары, үз хаталарыннан тәүбә итүчеләре, диде. Менә бу хәдистә сөекле пәйгамбәребез кешенең табигатен безгә күрсәтте. Чыннан да, адәм баласы ул фәрештә була алмый. Һәм кайвакыт ул безнең күзебездә ничек кенә көчле, ничек кенә иманлы, камил, тәрбияле булып күрелмәсен, һәрбер кешенең анда кайдадыр үзенең кимчелекләре, үзенең җитешсезлекләре була. Әмма ләкин бөтен кеше дә хаталы дигәч тә, ул кешеләр хатада тигез түгел. Бар бик хаталы кешеләр, бар үз хаталарын төзәтеп яшәүчеләр. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез менә шушы хаталы кешеләрнең арасыннан да иң хәерлеләре, иң яхшылары үз хаталарын танып, аңлап төзәлергә тырышучылары, ягъни тәүбә итүчеләр, диде. Шуңа күрә без тормышта бер-беребезгә булган мөгамәләбезне төзегәндә, гаиләдә, эштә күп вакытта бер-беребездән идеал эзләп, соңыннан ул фәрештәне таба алмагач, күңелләр төшү, канатларның сынуы ул дөрес нәрсә түгел. Җирдә хур егетләре дә, хур кызлары да булмый, алар җәннәттә генә. Еш кына без бер хакыйкатьне онытып җибәрәбез, бу дөньяда кимчелексез идеаль кешеләр булмый һәм була да алмый. Көннәрдән бер көнне бер егет килеп, Хәзрәт, менә сезгә бик күп кешеләр килә, берәрсенең шундый итагатьле кызы юк микән, минем өйләнәсе килә, диде. Сиңа ниндирәк кыз кирәк соң? дип мин дә сорагач, ул тәмләп-тәмләп тезеп китте. Ул кыз да булсын, матур да, озын да булсын, үзе дә, әти-әнисе дә динле, тәртипле булсыннар. Әйтәләр бит, кыз да булсын, буаз да булсын, җәй көне дә бозауласын. Әлбәттә, яшьләргә базовый комплектация ярамый, аларга топовый кирәк. Мин дә елмаеп, андый кызлар бар ул, ләкин бу дөньяда түгел. Алар җәннәттә, хур кызлары. Ә бу дөньяда күпме генә эзләсәң дә, хур кызларын табып булмый. Хур кызын табыр өчен үзеңә дә хур егете кебек булырга кирәк. Хаклы булсаң да, башкаларга юл куярга өйрән. Гаиләдә бер-береңә юл куя белү, бер-береңнең уй-фикерләрен синекенә туры килмәсә дә хөрмәт итү парлар өстендә уртак һәм изге бурыч булып тора. Тормышта да еш кына кешеләргә бер-берсенә юл куярга туры килә. Машинага утырып юлга чыксаң, юлда төрле борылмалар, киселеш, боҗралар килеп чыга. Кайберләрендә сиңа юл бирсәләр, ә кайберләрендә үзеңә юл куярга туры килә. Шуңа күрә киселеш-перекрестоклар алдыннан махсус билгеләр, знаклар да куела. Әмма тормыш вакытында төрле хәлләр була. Кайчак син төп юлдан барып, син үтәргә хаклы булсаң да, синең юлда главная дорога дигән билге торса да, кайберәүләр үз билгеләрен күрмичә, онытып сиңа юл бирмиләр. Әлбәттә, андый вакытта мин барыбер хаклы, билге минем белән дип туктамаска да мөмкин. Ләкин, Алла сакласын, юл һәлакәте килеп чыга. Менә шушы вакытта кешегә аек акыл, сабыр холык җитми инде. Кеше тормышында кагыйдәләр буенча яшәп, мин хаклы дип алга баруын дәвам итәр, нәтиҗәсе аянычлы булыр. Бәлки соңыннан протоколда син түгел, ул гаепле дип язырлар. Әмма бу сиңа шатлык өстәрме соң? Ярый, тимер-томыр гына зарар күрсә, үзең һәм якыннарың төзәтә алмаслык зыян күрергә мөмкиннәр. Шуңа күрә тормышның бормалы, сикәлтәле юлларында еш кына хак булсаң да, синең ишараң, билгең главная дорога дип язылса да, башкаларга юл куярга туры килә. Хаксыз булып, шушы хаксызлыгыңны тану, үзеңнең тәкәбберлегеңне җиңеп юл куя алу җиңел эш түгел. Әмма хаклы булып та башкага юл кую тагын да мәшәкатьле. Ләкин бу урында Аллаһы Тәгаләдән иман иясенә зур бер сөенеч бар. Әгәр бүген син хаклы булып та минеңне җиңеп башка берәүгә юл куя алсаң, көннәрдән бер көнне сиңа да юл бик кирәк булганда, Аллаһ Тәгалә юл куючысын үзе җибәрер. Бервакыт шулай бер олы гына абый белән сәфәр йөргәндә тәрәзәләре каралтылган бер машина юлыбызга атылып чыкты. Безнекендә баш юл дигән сары знак торса да, аны үткәреп җибәрергә туры килде. Әлбәттә, хәзрәт кешенең ачулы вакытта артык сүзләре чыкмаса да, аны бераз гына әрләп, орышып алырга туры килде. Ләкин шул вакытта янәшәмдә тыныч кына утырган абый, Хәзрәт, юл куй, сиңа да куярлар, диде. Үтеп китте, исән-сау әйләнеп кайттык. Берничә көннән үзем каядыр ашыгам. Ул бит инде төрле вакытлар була, әллә знакны күреп өлгермәгәнмен. Кыскасы, ул хаклы булса да, бер машина мине үткәреп җибәрде. Әлбәттә, ул инде минем кебек аз сүзләр белән генә бәлки чикләнеп калмагандыр. Әмма шулай да шул вакыт абыйның, Хәзрәт, юл куй, сиңа да куярлар дигән сүзе исемә килеп төште. Менә шуңа күрә бер урында үз хакыңны хак булып та бирә алсаң, икенче урында Аллаһы Тәгалә ул хакыңны сиңа кайтарып бирә икән. Гаиләнең күп бормалы юлларында да кагыйдәләр буенча барырга тырышсаң да, еш кына фаҗига китереп чыгармау өчен бер-береңне үткәреп җибәрергә туры килә. Ләкин бүген хатыныңа хак булып та юл куйсаң, иртәгә сиңа юл кирәктә, ул сине үткәреп җибәрер, Алла бирса. Һәм Аллаһ Тәгалә үз хакын бирүчегә ул хакын һич көтмәгән җирдән артыгы белән иншалла Һәр кайтара. гаиләгә Аллаһ Раббым бәхет, куанычлар бирсен, бер-береңә шатлык булып яшәүләрне насыйп итсен. Элгәре заманнарда бер галимнең өенә шәкерте килә. Галимнең улы гел әтисе янында булып, аңа үз хезмәтен, үз ихтирамын күрсәтә. Баланың атасына булган шушы кадәр хөрмәтен күреп, кунак сүзсез кала. Остаз ул шәкерттән, Әллә улымның миңа булган ихтирамын күреп гаҗәпләнәсеңме? дип сорый. Тегесе, Әйе, дип әйтә. Шул вакыт остаз, Мин аның әнисе белән, ягъни хатыны турында әйтә, 20 ел гомер иттем һәм шушы дәвердә аның миңа бер мәртәбә елмайганы булмады. Мин шуңа сабыр иттем һәм Аллаһ Тәгалә хатынымнан күрмәгән хөрмәтне улымнан бирде, дип әйтә. Газиз дусларым, әлбәттә, канун буенча барганда, әлбәттә, хатын иренә елмаерга тиеш. Әгәр дә үз ире хатынының елмаюын ала алмаса, кем аның елмаюына лаек? Әмма ирнең хакы кысрыклануга карамастан сабыр иткәнен күреп, юл куйганын күреп, Аллаһ Тәгалә аның хакын башка яктан тагын да арттырып, тагын да күркәм рәвештә кайтарып бирде. Бер-береңә юл кую мәсьәләсенә килгәндә, минем ирнең хуҗа буларак хатынына юл кую мәсьәләсенә тукталып китәсем килә. Кайбер ирләр, әгәр дә хуҗа ир хатынына нәрсәдәдер юл куя икән, бу аның көчсезлек билгесе, ул инде ир-ат түгел, чүпрәк дип карыйлар. Бу урында мин сөекле пәйгамбәребезне мисал һәм үрнәк итеп китерәсем килә, чөнки пәйгамбәребездән дә лаеклы һәм хәерле ир хуҗа ул була алмый. Һәм пәйгамбәребез еш кына Гайшәсенең яшьлеген аңлап, аның кайбер хәрәкәтләренә, кайбер түземсезлекләренә сабыр итә иде. Көннәрдән бер көнне пәйгамбәребезнең хатыннарының берсе үзенең баласы аша пәйгамбәребезнең өенә күчтәнәч җибәрә һәм ул ишекне шакыгач, аны Гайшә, пәйгамбәребезнең хатыны килеп ача. Көндәшеннән килгән күчтәнәчне күреп, аның инде көнчелеге котыра һәм ул түземсезлек белән ризыкны җиргә төшереп җибәрә. Менә шул вакытта сөекле пәйгамбәребезнең никадәр сабыр булуы һәм хатын-кызның сабырсызлыгын аңлап, хатын-кызның халәтен аңлап, аңа юл куя белүе күренә һәм пәйгамбәребез тыныч кына шушы җирдәге савытларны җыя һәм бүген әниегезнең кәефе юк әле, дип әйтә. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең сайлап алынган ахыр пәйгамбәре үзенең хатыннарына сабыр итеп юл куйган икән, безнең кебек фәрештә булмаган гөнаһлы һәм үзебездә дә кимчелекләр тулып яткан ирләргә кайвакыт хатыннарыбызга сабыр итәргә һәм аларга да юл куярга ярыйдыр инде. Аллаһы Тәгалә безгә бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп, кирәк вакытта бер-беребезгә түзеп, сабыр итеп, юл куеп, гаиләләребезне саклап, ныгытып яшәргә насыйп итсен. Киләсе очрашуларга кадәр исән, имин булыгыз. Аллаһ Раббым бәхет, куанычлар бирсен, бер-береңә шатлык булып яшәүләрне насыйп итсен.